Мондый формулашулар бик ызак интенсив күнегүләр ясау таләп итә. Төркем түгәрәкләп йөргәндә тышкы радиустагы мотоциклистлар уртадагылары белән тигез барыр өчен тизлекләрен арттырырга тиешләр. Тышкы радиустан баручы солдат яраграк ара үтә, шуңа артта калмас өчен ул тизрәк барырга тиеш. Ягъни тышкы мотоциклның тәгәрмәчләре эчке мотоциклның тәгәрмәчләреннән тизрәк әйләнергә тиеш, чөнки шул ук вакыт эчендә аларга күбрәк ара узарга туры килә. Арба борылганда аның тәгәрмәчләре төрле тизлек белән әйләнә ала, чөнки аларның икесе дә үз күчәрләрендә ирекле әйләнә. Шул ук хәлне баштагы автомобильләрдә дә күзәтеп була. Аларның арткы тәгәрмәчләре бер-берсеннән бәйсез һәм берсе генә этәргечкә ялганган. Ләкин бер генә тәгәрмәч этәргечкә ялганган очракта аңа бар эшне эшләргә туры килә. Һәм ул юл белән бәйләнешне тиешенчә тәэмин итә алмый. Иртәме соңмы тәгәрмәч тайгаклый башлый. Ләкин ике тәгәрмәчне бер күчәргә беркетсәң, алар ирекле әйләнә алмый. Икесенең берсе шуыша башлый. Шуңа мөхәндисләргә бер юлы ике тәгәрмәчне этәргечкә ялгаган очракта, аларның борылышта тайгаклавын яки шуышуын юк итү юлын табарга туры килә. Моны мөмкин итүче җайланма арткы күчәрнең бер өлеше. Ул дифференциал дип атала. Чөнки ул арткы тәгәрмәчләргә төрле тизлек белән әйләнергә мөмкинлек бирә. Дифференциал катлаулы кебек күренә. Ләкин без аның принцибын аңласак, ул искиткеч гади. Бу ике тәгәрмәч төрле күчәрләргә беркетелгән. Һәм алар ирекле һәм төрле тизлек белән әйләнә алалар. Әйдәгез һәр күчәр азагына тырнак куябыз. Хәзер инде тырнакны әйләндереп, без тәгәрмәчләрне дә әйләндерә алабыз. Аркылы таякчык ярдәмендә без ике тәгәрмәчне дә бер юлы бер үк якка, бер үк тизлек белән әйләндерә алабыз. Бу таякчыкны беркетерлек бер нәрсә куйыйк. Шулай итеп ул ике тырнакка да басым ясый алачак. Игътибар итегез, бу терәк күчәрдә ирекле әйләнә ала. Хәзер без тәгәрмәчләрне терәкне әйләндерә алабыз. Бу ике тәгәрмәчтә бер үк тизлек белән әйләнә алганда яхшы. Ләкин әйдәгез борыла башлаган очракта ни булганын карыйк. Мондый җайланма безгә бер тәгәрмәчне икенчесеннән тизрәк әйләндерергә ирек бирми. Һәм без бер тәгәрмәчне туктатсак, икенче тәгәрмәч селкенә алмый. Әйдәгез таякчыкны күчәргә утыртабыз. Хәзер ул ике якка да борыла ала. Таякчык элеккечә ике тәгәрмәчне дә бер үк тизлек белән әйләндерә ала. Ләкин хәзер ул борыла алу сәбәпле, бер тәгәрмәч туктаган очракта да ул икенчесен әйләндерә ала. Ләкин күбрәк итсәң, таякчык әйләнеп чыгып, тырнакларны әйләндерә алмый башлый. Шуңа безгә тагын бер таякчык һәм күбрәк тырнак кирәк. Без бер тәгәрмәчне туктаткач, таякчыклар икенче тәгәрмәчнең тырнакларын өтүләрен дәвам итәләр. Тәгәрмәчнең икесе дә ирекле әйләнә алганда, таякчыклар үз күчәрләрендә борылмыйлар, һәм тәгәрмәчләр бер үк тизлек белән әйләнә. Дифференциалның эшләү принцибы шул. Бу модельне автомобильләрдә кулланырга җайлаштырыр өчен безгә берничә үзгәреш кертергә кирәк. Зур ара аркасында барлыкка килгән ыргымнарны киметер өчен без күбрәк тырнак куябыз. Алга таба да тырнакларның арасын киметү җайланманың эшләвен салмак һәм тотрыклы итә. Аларның формасын үзгәртү ныклы өздексез контакт бирә. Хәзер без теш тәгәрмәчләрне калынрак һәм ныклырак итә алабыз. Дифференциалның теш тәгәрмәчләре шулай килеп чыга. Почмакларын шомартсак, хәрәкәт салмаклана һәм тавышы кими. Икенче теш тәгәрмәч өстәү йөкләмне бүлер өчен кулланыла. Принцип шул ук.
Терәкне борып тәгәрмәчләрне әйләндерер өчен без зур теш тәгәрмәч урнаштырабыз. Ул кечерәк теш тәгәрмәч ярдәмендә көч чыганагы белән бәйләнешә. Шундый җайланмалары булган хәзерге заман автомобильләре күпкә көчлерәк һәм тотрыклырак. Арткы күчәрнең һәр өлеше туры юлда яисә борылганда барлыкка килгән йөкләмнең берничә тапкыр зуррагына чыдарлык итеп исәпләнелә.